Урак дигән шәле ул басуларда ашлык суктыру гына түгел, чынбарлыкта исә иң авыр, иң мәшәкатьле авыл хуҗалыгы компаниясе. Игенне урып суктыру, ашлыкны келәтләргә салу, арыш чәчү, туңга сөрү, алдагы ел өчен орлык әзерләү. Шушы күләмле эшләрне комплекслы һәм оешкан төстә алып бара Мая кооперативы эшчәннәре. Басу киңлекләрен гизәргә чыкканчы кыр батырлары һәр иртә хуҗалык рейсы катнашлыгында оператив киңәшмәгә җыела. Биредә көнгә планнар корыла, эшләр йөкләтелә. Безнең иҗади төркем катнашканда район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш инженеры Рамил Мостафин да чыгыш ясап, техника һәм янгын куркынычсызлыгы урып җыю компаниясында катнашкан барлык техниканы эксплуатацияләү буенча гомуми таләпләрне искә төшерде, эшчеләрдән сак булуларын сорады. Урак компаниясын маяклылар районда беренчеләрдән башлап җибәрде. Әйткәндәй, бүгенге көндә хуҗалыкта 1100 гектар майданда бертөгле культуралар чабылып, шул исәптән 900 гектары суктырылды. Хуҗалык хезмәткәрләре 400 гектардан 808 тонна бурчак уңышын җыеп алуга ирешкән. Гектар квоты 20 центнер тәшкил иткән. Бүген кыр батырлары барлык көчләрен арпар культурасына юнәлткән. СК5 Нива комбайнында Венер Дәүләтов, МТЗ-82 тракторына тагылган ЖВЗ-7 һәм ЖВЗ-6-4 чапкычларында Дамир Гайсин белән Наил Шагалиев, Чулпан үзйөрешле чапкычында Гөлүс Әҗиһануров арпаны тизмәләргә салса, тәҗрибәле механизаторлар Акраста Айзат һәм Азамат Алатыповлар, Полесида Илнур Гайсин, Илфир Сираев Дон 1500 комбайнында әлеге бертөкле культураны суктыра. Ришат Нәбиюллин, Рәүил Рәхмәтуллин, Рафик Шарафетдинов, Мөхәммәд Сабиров, Газинур Җиһановлар уңышны ындыр табагына ташый. Һәр минутның кадерен белгән игенчеләр кул сыртлары белән маңгай тирен сөртә-сөртә, уңышның бертөген дә әрәм итмичә кадерләп җыя. Бу көннәрдә комбайнчылар басулардан кайтмый да диярлек. Урып җыю белән бер рәттән Мая кооперативында малларны кышлату өчен торакларны әзерләү, азык туплау кебек мөһим эшләрдә алып барыла. Юлыңгай фермаларга да күз салып киттек, анда да эш кайный. Төзелеш бригадасы терлекләрне бәйсез тоту өчен 240-280 башка исәпләнгән ангар төзү эшен тәмамлау алдында. Һәм шулай ук бер сыерлар утарына реконструкция эшләнгән, биредә дә савым сыерлары бәйсез асралачак. Эшне оештыруда үз алымы булган Мая кооперативында менә шулай һәр чара үз вакытында башкарыла. Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.